Соңгы арада юлыбыз Түбән Сырга якларына еш төшә башлады. Шунысы шатлык. Безне һәр авылда зур таш мәктәпләр каршы ала. Димәк, авылда азмы-күпме барыбер балалар бар, авыл яши, гөрли, аның киләчәге дә өметле. Май ае җитү белән мәктәптә имтиханнар чоры башлана. Чыгарылыш укучылары һөнәри белем алу өчен кайсы уку йортына керүен күптән ачыклап куйса да, барыбер икеләнү, үз көченә ышанмау һәм кайбер нечкәлекләрне исәпкә алып бетермәү кебек мәшәкатьләр туа. Бу яктан ярдәмгә яшен оешмасы вәкилләре күпне күргән, күпне кичергән студент халкы бергә җыелып, авыл укучылары белән танышырга, файдалы мәгълүматлар белән уртаклашырга һәм үзара элемтәләрне ныгытырга дип махсус Уфа шигырь мәктәбенә килде. Бұл очрашу бигрәк файдалы булды дип уйлыйм. Чөнки балалар очраштылар студентлар белән, профессорлар, преподавательләр белән төрле вузлардан. Шуңа күрә информация белгән кешеләрдән бик булышлы булыр дип уйлыйм. Безнең 9 класстан соң балалар керәләр колледжларга, беренче бала СПТУларда укыйлар. Күбесе инде колледжларны бетереп эшкә башлыйлар, институтларга барысы да түгел, яртысы әйтергә була институтларда дәвам итәләр образованиеларын. Екатеринбургның төрле югары уку йортларында белем алган әлеге бер төркем яшьләрнең шәһәрдән еракта урнашкан авыл балаларына әйтер сүзләре күп әлбәттә. Иң элек, мөмкин кадәр һәр уку йортының тарихи юлы, анда керү шартлары, киләчәктә алган белемнәрнең әһәмияте турында бер-бер артлы сүз алды алар. Урал дәүләт университеты, юридик академия, Урал дәүләт технология университеты кебек алдынгы уку йортлары турында кызыклы һәм файдалы мәгълүматлар аеруча укучылар игътибарын җәлеп итте. Бу ел укып бетерәм колледжны, укырга кергә итәм Урал университетына бу ел Алла бирсә. Хәзерге җәмгыятьтә үз урынны табыйм, кешечә яшим дисәң, иң элек югары сыйфатлы белем тупларга кирәклеген яшь буын яхшы аңлый. Әмма арада 5 ел дәвамында укып та үз һөнәре буенча тиешле эш табарга зар-интизар булган кызыл дипломлы яшьләр дә юк түгел. Шунысы аянычлы. Авыл җиреннән килеп эре шәһәр мөхитендә югалып калмас өчен яшен яшьләре укучыларга төрле яктан ярдәм кулы сузарга тырышабыз дип сүз бирде. Авыл балалары Екатеринбургка килгәч, алар безнең ярдәмсез калмыйлар. Без аларга булышабыз. Әлбәттә, укырга керү, кергәч тә укуның кадерен белеп уку, булачак студентларның үз намусында. Уку энә белән кое казу дип халык белми әйтмәгәндер. Сезнең менә шул оешмагыз бик зур, бик важный дип уйлыйм. И особенно инде менә авылдан килгән балаларга сезнең эшегез бик зур файда китерер дип уйлыйм. Чөнки безнең балалар, алар оялчан, алар зур шәһәргә килгәндә югалырга да мөмкин. Шуңа күрә сезнең белән элемтәдә торсалар, аларны без югатмабыз, дөрес юлга бастырырбыз. Киләчәктә инде чын специалистлар булып кайтырлар авылларга дип уйлыйм. Мәктәп укучылары, аларның язмышы өчен чын-чынлап борчылган укытучылар, әти-әниләр, канат чарларга торган балаларын шәһәрдә көтеп торучы яшьләрнең булуына, аларның эчкерсез күңел белән ярдәм итәргә әзер торуына тик куанды гына. Алгытыба татар яшьләр оешмасы вәкилләре өлкәнең Әчит, Әртә, Красноуфим төбәкләренә чыгарылыш класс укучылары белән танышырга ният тота. Белемгә омтылып яшәгән, тормышка аек акыл белән караган яшьләргә тик уңышлы юллар насыйп булсын.